Татарстанда балаларның ышаныч телефонына шалтырату очраклары артқан. Нигездә укучылар буллингка һәм сыйныфташлары арасындагы үзара мөнәсәбәткә зарлана. Проблеманы хәл итеп булырмы? Эфирдә таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафият исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда төймәләр бар. Килешмәсәгез кызыл төскә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Алима ханым да булачак әле безнең элемтәдә, чит илдән Канададан чыга ул, соңрак сүзне сезгә бирербез. Башта буллингка аңлатма берип китәсе иде. Нинди төшенчә ул бит инде төшенчәсе яңа булса да, асылы аның барыбер үзгәрешсез һәм электән киләлеге проблема. Надир, менә тамашачылар аңлатып китсәгез, нәрсә ул буллинг? Ну, мәсәлән, буллинг безнең интернетта балалар үзара сөйләшү формасы, әмма ул форма начар. Демәк, инде балаларны нәрсәдәргә психологик яктан аларга өстеннән утыру һәм инде шул троллинг инде буллинг шул безнең башка телләрдән килгән сүзләрнең берсе ул. Айдар, бүген мәктәпләрдә шуннан да проблема бармы? Әлбәттә бар, ул беркайда юкка чыкмаган, бер әйтмешли ул булган бар һәм булачак, чөнки мәктәпләрдә кайда карасак без мәсәлән матур әдәбиятка анда булган кайбер темалар ул бит мәктәптә балаларын бер-берсен рәнҗетүләре, явызлар берсенә карата. Һәм ул хәзердә бар, бәлки аның хәзер менә шанда интернет булгач формалар үзгәргәндер, интернетта троллинг рәвешендә үсеш алгандыр. Әмма аның офлайн әдәбият дигәндә менә турыдан-туры сыйныф бүлмәсендә төшү рәвешендә яки кайбер мәктәпләрдә бигрәк күренеш булган бойкот формасында аның яшәеше бара, ни кызганыч, ул актуаль проблема булып кала инде. Һәм без мәгълүмати чорда яшәйбез, шуннан да һәр яңалык дип әйтегән шуны зур тизлекләр бара. Бу күңелсез вакыйгалар да моны күрсәтте. Электә андый вакыйгалар күп булган иде, ләкин элек аның турында күп сөйләмәгәннәр иде. Рәштә әфәнде, килешәсезме? Шуннан да электә проблемалар шулык булган хәзерге заман укучыларының кебек, ләкин алар турында сөйләмәгәч, алар ничектер булмаган кебек тә тоелган иде. Менә сез моның белән килешәсезме әлеге фикер белән? Булган инде, ничек булмасын, әйтик, заманда группировкалар бик кайнаган вакытта ул бит инде кирип, теге һәр сыйныфтан акча җыю чаклары да булган, ул сер түгел инде. Башкасы да булган, ул без кичкенә вакытта да бар иде инде. Анасын бит ул әйтик, класста, сыйныфта бер юашрак малай булса, аны инде рәнҗитергә тырышалар. Әле мин хәтерлим, бер вакыт безнең зур мәктәп иде, 3-4 авылдан киләләр иде. Бер минем сыйныфташны рәнҗитәләр, бер 10 малай инде, малай шалай дип әйтим миндә. Ну, мин яклап чыктым да инде. Шуннан соң мине әйтә фәлән кеше янып барабыз диләр. Барган бу шул интернетта яшәүче малай. Миңа басым ясамакчы, минем курыкмаганны күргәч инде, шигендә шулай дип малай тынычкана кайтып китте. Инде менә сөйләгәннәре бар. Әйтик, сыйныфташларының бер шибәгенә җигетне инде көчләгәннәре турында да Казанда булган хәл инде ул. Имеш алай теге крутойлар, теге җегетләр һәм алар бит инде нәрсә инде классташларын көчләгәчләрен төрмәгә утыртып куялар инде шул гына. Инде килеп, әле ничә көнлек, 3 көнлек нигә шалтыратты, монда укытучыларның да гаебе бар. Кичкенә генә мәктәп, күрше класс сыйныфка кирсәм дә укытучы үзе генә утыра ди. Ничә үзең генә утырасың, синең дәрес юкмы икән дигән бар ди. Мине физкультура дәресе ди. Балалар кая тышта уйныйлар ди. Сыйныфта утыра. Анда нәрсә эшләмәскә мөмкин, күзендә чыгарга мөмкин, фәлән дә булырга мөмкин, бала өенә кайтып китәргә мөмкин. Ул сыйныфта утыра. Ул гомән андый кеше мәктәптә булырга тиеш түгел. Бүген бигрәк тә куркыныч әле ул. Бүген вакыйгалар. Хәзер электә булган, ул гомән бит әдәм баласында шундый нәрсә хас, 2 кеше була икән, аның берсе өстенрәк булырга тырыша. Бигрәк тә сыйныфта инде кызлар алдында мактанасы килә. Ул кешенең табигатына хас. Ул электә булган, киләчәктә дә булачак. Бүген дә бар, әмма аны контрольдә тоту беренче чиратта укытучыга бәйле. Әгәр дә укытучы формаль лидерны белсә, класстагы формаль булмаган лидерны белсә, аның ашада эш идарә итә балалар белән. Бу беренче чиратта укытучыга да бәйле, балаларга да бәйле. Шөкер, әлбәттә, безнең татар мәктәпләрендә андый очраклар азрак, ләкин бар, монда бездә дә бар. Шуннан да бөтен мәктәпләргә дә кагыладыр. Һәм гомумән әйтәләр бит, мәктәпләрдәге тормыш ул иде безнең җәмгыятебездәге күпмедер чагылышы дип. Шуннан да Солтан хан нәрсәдән килә бу? Менә сәбәпләрен әкренләп ачыклый башладык. Ни өчен мондай хәлләр алар елдан-ел кабатлана һәм алар белән гомумән көрәшеп буламы? Бу гаиләнең нинди халәттә булуына да түгел, әтиянинең кайгыртучанлыгына да карамый, нинди теге статус тотуына да карамый, төрле гаилә баласы белән мөмкин бу хәл булырга. Аның берсе булырга мөмкин булыр, икенчесе корбан булырга мөмкин. Булыр инде ул оештыра баланы мыскыллауга, төрле әшәке сүзләр әйтеп,
Ансы оештыручысы теге көчле кеше дип әйтик инде. Корбан инде ул дөрестән дә үз сүзен әйтә алмый, һәм дә инде монда тигезсез кешеләрнең тигезсезлеге аркасында корбан ничек менә реакция бирә. Аннан да тора, әгәр аны котырталар икән, төрле сүзләр әйтәләр икән, физик яктан эзәрлекләүләр бара икән, бу очракта инде ул бер сүз әйтә алмый, я булмаса теге котырып китә, я булмаса нинди дә булса сүз әйтеп ташлый икән, бу очракта инде аңа карап булган мөнәсәбәт тагын да көчәеп китә. Булат, сезнең мәктәптә андый очраклар булдымы? Гомумән, ул еш очрый торган күренешме? Әллә мәктәбенә карыймы, җиренә карыймы, авылдамы, шәһәрдә булуга карыймы, теге зур мәктәп, кечерәк мәктәп булырга мөмкин? Миңа калса, бу тигез дәрәҗәдә шәһәрдә дә, авылда да була торган хәл. Һәм биректән мин искәртеп китәсем килә, буллингның бер формасы, ул бай-буллинг. Ул инде Байбулат Батулла тарафыннан үзенең фәнни эшендә искәртеп китә ул аны. Һәм бу бай балалар тарафыннан шундый үзенә күрә бер буллинг. Һәм моны шулай ук Урбан Татар проектының подкастында да яктатып киттеләр, ут подкастында. Һәм миңа калса, бу бер үзенә күрә шундый авыр формасы буллингның, һәм монда җитди итеп карарга кирәк бу мәсьәләгә, минемчә. Сезнең мәктәптә бар идеме андый күренешләр? Безнең мәктәптә дә авылда булгалада мин бер танышым бар, һәм аңа бик тә авыр туры килә иде. Инде миңа калса, бу очракта оларның ярдәме кирәк, һәм балалар ялмаска тиешләр, үзләренең шушы вазгыяты турында сөйләргә тиешләр дип уйлыйм инде. Менә теге әләкче дигән нәрсәләр булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Менә әти-әни аңлатсын баласына, син безгә әйт дип. Ул теге әләкче дигән сүз түгел, чөнки аңа чыннан да ярдәм кирәк. Бала нишләргә белми андый ситуациядә. Сөйләшергә кирәк шул ук вакытта. Син хәзер Германиядә яшисең, менә чыннан да анда ниндирәк мөнәсәбәт икән? Бу мәсьәләгә дип әйтик, бөтен илләрдә дә бар бит ул. Ләкин төрле илләрдә кайсыларындадыр моның турында сөйләргә мөмкиннәр. Кайбер илләрдә моның инде дәүләт дәрәҗәсендә әлеге проблеманы хәл итәргә тырышалардыр. Менә Германиядә ниндирәк мөнәсәбәт? Берәр сиздеңме син? Минем андый тәҗрибәм булмады, мәктәптә эшләмәдем, анда әйтә алмыйм, мәсәлән, мәктәпне алсак. Тик минем дусларым белән аралашканнан мин әйтә алам, аларында андый хәлләр булган, анда юк түгел андый мәсьәлә. Аларда ничек хәл итәләр әйтә алмыйм түгел генә. Канадага күчик әле, Алима безнең белән Лемтәдә. Алима чыннан да менә аңлашыла, Россиядә ничектер кискен барыбер, әле әгәр дә масса күләм мәгълүмат чараларына чыга икән, барысы да комментарий яза башлый, анда үз фикерләрен белдерә башлый әлеге мәсьәләгә. Сез яшәгән җирлектә моңа җитди игътибар бирәләрме бу проблемага? Әйе, менә Булат әйтеп киткән бар сәбәпләр. Бездә беренчедән бу балаларның мәктәптәге тормышы бик каты контрольдә, ул бик каты көйләнгән. Беренчедән, мәсәлән, беренче башлангыч мәктәпләр, беренче 2 ел, ул менә төп максатлар, ул анда хәреф язу ни түгел, баланың үз-үзенә ышануы, балаларның төрлелеге, алар беренче класстан сөйләшәләр. Менә бу кара кыз, менә бу ак кыз, менә бу шундый мәсьәләләрне, һәм алар бәйрәм чарасы кебек түгел, чынлап бер милләтнең аерым өйрәнүе, һәм бөтен бала, мәсәлән, татар дисең дә инде, бөтен бала ул көне татар дип сөйләшәләр. Кытай булса, күзләрен кысып шулай йөриләр. Бу кичкенә балалар инде, имән. Ягъни, менә аерымлыгын яраттыралар. Ул бит инде буллинг кем белән була? Аерылып тора торган бер бала белән, имә теге массадан чыккан. Бу бер әйбер, бу программага кертелгән. Икенче әйбер бик каты көйләнелгән, менә әләкләү дигән әйбер. Бу норма. Мәсәлән, берәр нәрсә килеп чыкса, алар укытучыга баралар. Укытучы сөйләшә. Бер кайчан да, мәсәлән, конфликт булса да, минем балалардан булган вакытта, бала белән сөйләшә алмый, әти башка бала белән сөйләшә алмый. Безнең уртак чатлар, әти-әниләр чатлары юк, анда әрләшергә. Укытучы сөйләшә. Бер бала бер гаилә белән, укытучы сөйләшә икенче бала белән, һәм кирәк чакта алар әле психологка баралар. Бу бик каты көйләнелгән, һәм әйтә алам, минем 2 яшүсмер улым бар, һәм 2 кичкенә балам бар. Минем яшүсмер улларым теге Казанда туып, үскәннән микән белмим, бик каты яратмыйлар инде. Әни мин әләкләмим, мин бер кашан әләкләмим дип бик теге бөтен каршы чыгалар. Бездә бәлки бу системасы киләмәгәндер. Әлмир, менә чыннан да проблемалар турында, бигрәк тә мәктәптәге проблема, яшүсмерләр арасында булган проблемаларны сөйлиләрме? Алар турында менә бүлешәләрме? Менә без соннар арткан дибез. Мәсәлән, 20-нче елда балалар ышаныч телефонына 32811 шалтырату булган булса, 2021 елда аларның саны 35245-кә җиткән. Бер яктан яхшы бу соннарның артуы, чөнки ышана башладылар дигән сүз, һәм проблеманы җиткерәләр дигән сүз. Ләкин икенче яктан аларның саны да артмый микән? Сез ничек уйлыйсыз? Минем уйлавымча, менә мәктәптә эшләгән дәвремдә шул факт мине сөендерде. Балалар хәзер психологка керергә курыкмый. Элек без укыган вакытларда психолог булса да,
психологка керергә куркып, анда без псих түгел, без авырту түгел, бүтәннәрнең көлүеннән куркалар иде. Хәзер балалар психологка мөрәҗәгать итеп, алар әти-әнигә укытучыга бармаса да, иң беренче чиратта психолог булган мәктәпләрдә психологка барып мөрәҗәгать итү инде зур оңай тәэсир дип уйлыйм. Менә буллинг мәсьәләсе буенча сезгә еш мөрәҗәгать иттеләрме? Мин эшләгән мәктәптә буллингның андый яктыртылган зур проблемалар күрелмәде. Анда укытучылар да балалар белән дус мөнәсәбәттә иде. Алар укытучыга барып үзенең проблемасын әйтә алалар, әти-әниләрдән курыкмый иде. Ләкин бәлки авыл мәктәбе булганга шулай булгандыр. Ләкин буллинг ул менә мин хәзер балалар бакчасында эшләсәм дә, балалар бакчасында да ул күренә, вакытында аны күреп, вакытында аны бетерү өстендә эшләргә бик мөһим. Нәрсәгә бәйле икән соң? Монда аңлашыла, мәсәлән, шит ил мисалында теге тәненә карап, тән төсенә карап, анда ниндидер теге раса моментларына карап булсалар, безнең мәсәлән шул ук бездә ул проблемалар юк, бездә башка проблема, шул социаль статуска бәйле булырга мөмкин ул. Аннары инде кемнеңдер көчсезрәк, шул балалар арасында физик яктан әгәр дә бала көчсезрәк икән, аны шулай инде аңа басым ясарга мөмкин. Булат, син менә тагын нәрсәдә күрәсең моның сәбәпләрен? Нәрсәгә бәйләп бара әлеге күренеш? Әгәр дә бала аерылып тора икән нәрсәсе белән дә булса, аңа инде әлбәттә игътибар булачак һәм психологик яктан басым булачак. Һәм моны олылар ярдәме белән генә хәл итеп буладыр дип уйлыйм мин, чөнки бала нишләргә белми, аның психикасы әлегә көчле түгел. Моның турында инде тирәнрәк сез әйтә аласыздыр, белмим. Бу очракта мөрәҗәгать итәргә тиеш дип уйлыйм мин баланы. Һәм тагын менә киләчәктә хәл үзгәрерме юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы, мәктәптәге хәлләр турында сөйләшәбез. Шуннан да инде буллингка төшенчәгә аңлатма бирдек. Менә шул психологларга мөрәҗәгать итү күренеше дә әзрәк иде һәм бүген Надир ничек уйлыйсың? Психологка ышану бармы балаларда? Шул чөнки оларга да карап фикер йөртәләр бит. Элек бит инде оларның да ничек психологка баруы, ул күбрәк кабул ителә иде. Кеше сәламәт түгел һәм кеше ничек психологка бара икән, ул тулы түгел. Хәзер мөнәсәбәт үзгәрде. Балалар арасында үзгәрә мөнәсәбәт? Әлбәттә, бүгенге көндә психологларга ышану уларта, психологларга һәм сыйныф җитәкчеләренә уларта, балалар күбрәк иде әти-әниләре белән түгел, сыйныф җитәкчеләре белән һәм психологлар белән сөйләшә. Һәм алар уялмый, хәзерге вакытта бөтен мөнәсәбәтләр бар, теге специальный кабинетлар да бар, уланда бөтен яңартылган, бөтен мәктәпләрдә генә түгел инде, күбесенчә анда бөтенсе дә бар. Һәм хәзерге вакытта андай проблема юк. Хәзерге балалар алар шул яктан бәхетле, чөнки шул сугышлар урамда анхатлык түгел. Без мәктәптә укыган вакытта түгел, әмма мәсәлән интернет-буллинг ул әлбәттә бүгенгә бик зур проблема инде. Ансы турында аерым сөйләшәбез. Сезнең мәктәптә психолог бармы бүген? Әлбәттә. Безнең мәктәптә 2 психолог. Нинди функциялар үти алар? Шул башлангыч сыйныфлар өчен һәм среднее звено ул башка психолог. Алар нинди вазифа башкара менә һәр? Диагностика, аннары шул диагностика белән эшләү, группа риска, шул балаларны туплау, алар белән эшләү. Һәм инде без беләбез, мәсәлән, буллинг, әгәр башка мәктәптә ул бүген бар, бездә мәсәлән юк. Ул киләсе башка көне безгә дә килә ала. Һәм максимально бу проблема безгә килмәс өчен шул өстеннән безнең психологлар алар эшли. Монда чыннан да алдан күреп була микән? Султан ханым, ничек уйлыйсыз? Алдан проблеманы менә ничектер инде җитди вакыйгаларга кадәр җиткермәс өчен, аны алдан табып алып, бетереп буламы? Әгәр дә менә әйтүебезчә диагностиклар ясыйлар икән, бу вакытта бит инде алар аны күрәләр, чыгаралар андый балаларны. Һәм инде профилактик чаралар үткәрелергә мөмкин. Монда коррекция түгел әле, профилактик үткәрелергә тиеш бу очракта. Нинди чаралар ул? Нәрсә эшләтергә була монда? Монда төрле группа тренинглар. Иң беренче, әгәр баланы чыгардылар икән, монда үзе белән генә эшләргә кирәк. Әти-әнисе белән эшләргә кирәк, гаилә белән, иң беренче чиратта гаилә һәм бала белән эшләргә кирәк. Шуннан соң инде баланы кечкенә группага кертергә, аннары соң инде класс
белән эш алып барылырга тиеш бу очракта. Шулай әйтәм, ул психологка 500-1000 бала булса, психологка бик авыр эшләргә, монда сыйныф җитәкчеләре белән эшләргә кирәк. Чөнки аларның 25-30 бала булганда, алар мин класс җитәкчесе буларак, бөтен әтиәннәрен белсәм, нинди гаиләдә, нинди ситуация, кем белән аралаша ул бала, нинди кружокларга йөри, ничек укый, аны бөтенсен белсәм, ул психологка да сигнал биреп, аны психологка эшләргә дә җиңелрәк була. Һәм укытучылар да шул хакта психолог булырга тиеш бу очракта, беренче чиратта алар күреп алырга тиеш. Комплекслы эш алып барылырга тиеш система. Укытучылар менә шул ук без әйтәбез хәзер вакытлары юк, инде кагаз эшенә баткан байдар. Ничек уйлыйсың? Чыннан да һәр укытучыга үзенең сыйныфында бөтенесендә күреп өлгереп буламы бүгенге? Кайбер сыйныфларда бит әле бүген 35-40 бала укый. Аларның каяында инде ниндер теге психологик яктан өйрәнәсең, хәтта укыту ягыннан да барысында өлгереп булмастыр. Нәрсә ничек уйлыйсың? Мәктәпкә бәйле, мәктәптә мөнәсәбәткә бәйле гомумән һәм укытучы сыйныф җитәкчесе үзе дә битараф булмаска тиеш әлбәттә. Чөнки ничек әйтсәк тә укытучыларның төрлесе бар. Кемдер тулысынча мәхәббәт белән бирелә бу эшкә, кемдер барыбер гомер үтү белән сакынрак карый башлый дип инде. Битарафлык булса, сыйныф җитәкчесе дә бернәрсә булдыра алмый. Һәм шунда менә компетенцияләр яхшы булырга тиеш. Сыйныф җитәкчесенең бу яктан психолог белеме. Безнең мәктәпләрдә психологлар булса да, бөтен мәктәптә дә психолог штатында утырган кешеләр чын психолог түгел. Кайберләре үткән аны өстәмә курслар үтеп кенә штатны каплары чыгына утыра. Бу бик куркыныч мәсьәлә, чөнки минем үземнең укыган вакытта да һәм укыткан вакытта да андый психологлар белән шаша туры килде. Ул бик куркыныч нәтиҗәләргә китерә ала бу ситуация. Әгәр дә һәм мәктәпләр безнең күпчелек мәктәптә барыбер кадрлар, психолог кадрлар, алар шундый гына кешеләр. Сыйныф җитәкчеләренә карата да анда сорау бирергә була, чөнки төрле кеше бар. Мәхәббәт булырга тиеш әлбәттә балага карата һәм менә бу формаль бюрократик эшләргә ул сакынрак карарга тиеш. Беренче чиратта балалар белән җанлы эшкә игътибар итәргә тиеш инде. Гаиләнең роле нинди монда, Рәшит әфәнде? Гаиләнең әһәмияте дип әйтик. Без барысы да гаиләдә башланган дип әйтәбез. Бу очракта менә әти-әниләр нинди эш алып барырга тиеш, моңа кадәр җиткермәс өчен. Тагында бу баланың халык фигыленә бәйле әлбәттә. Әле шушы сүз кузгалгач исемә төште. Билгеле бер журналистның малае белән икенче бер ансенде дини уку йортында эшли әтисе, менә шуларның икесенең малае сугышып, теге журналист ханымның малаен алып китәргә туры килгән, малаен башка мәктәпкә күчерде. Тегенең инде хәзрәтнең малае дип әйтим, куәтлерәк, көчлерәк булгандыр инде, менә сугыштылар да. Әмма күрәсең монда укытучыдан тора бит. Димәк, укытучы эшләп бетермәгән. Димәк, аңлата алмаганнар. Юкса менә алар тарткалашып үрделәр һәм нәтиҗәдә безнең журналист ханым малаен күчерергә мәҗбүр булды. Аннан соң бит әле ул психологларда күп кенә мәктәпләрдә белүемчә алар ярты штатта. Ул ярты штатта ничек өлгерәләр? Димәк, ул 2 мәктәптә эшли. Аннан соң мин бик ышанып бетмим мәктәптәге психологларга мөрәҗәгать итү күбәйде дигән сүзгә. Аның өчен баланың психологка ышанышы кирәк. Ул аны белми, күрми икән, айга бер, атнага бер күрә икән, ул аңа ничек ышанасың? Мин гомумән бу системаны аңлап бетермим. Ул бала өчен абруй булырга тиеш психолог. Ул аңа абруй булмаса, ул аңа ярдәм сорап ничек кирсен? Әле мин күптән түгел генә бер мәкалә язган идем, мәкалә түгел, сайтка материал. Ышаныч телефоны ышанычлымы дигән. Ни кызганыч, аларның күбесе инде теге алар бөтен Россия телефоннары икән. Һәм аларга шалтыраткач миңа берсендә дә татарча җавап бирмәделәр. Алар бөтен русча әйтәләр. Аннан соң бездә дөрес сирдәш дигән ни бар, татарча сөйләшелгән нарга инде. Һәм аларга шунысы кызык ачыкланды, Казан тирәндәге Биектау, Кайбыш, Апаслардан да килеп ярдәм сорыйлар икән әти-әниләр. Әтинәләр киләләр, Куштига районнардан да, Биектаудан да, Куштигадан да киләләр. Ул инде заманда теге шулай кирәк булган өчен генә йышкан, миңа калса ул ышаныч телефоннарына шалтыратучы укучылар күп түгелдер дип уйлыйм мин. Психологлар су биргәләр, сез ниндер фикер белән килешмәдегез дә кебек. Укытучы карап өлгерми, игътибар итми дигәннән, укытучы менә бар балалар агрессор, аларны алар күрә белергә тиеш, әлбәттә. Агрессор баланы аны дәрестә тәртип урнаштырганчы дәрес бетә. Уку системасына монда бөтенләй тагын башкача, бәлки карарга кирәктер инде, әлбәттә. Укытучыны гына гаепләп булмый.
Бер укытучы 36 баланы гына карап бетерә алмый. Әйтәм бит, агрессор бала ул килгәч беренче класста күренә андай бала. Ул тик утырмый дәрестә өстәл астына да чыгып китә, тагын әллә нәрсәләр эшли ул. Ул чыгып та китергә мөмкин сыйныфтан. Монда инде укытучы балаларны килеп бетергәнче әйтеп торам. Дәрес бетте дигән сүз. Монда шунлыктан бер кеше генә эшләүдә мәгънә юк. Укучылар белән укытучы арасында булат ничек уйлыйсың, мөнәсәбәт көйләнгәнме бүген? Укытучыга ышаналармы укучылар? Менә алар аңлашыла, үзләренең дусларына инде күбрәк ышаныч булырга мөмкин, әти-әниләренә караганда да. Менә бүген бу укытучы арасындагы мөнәсәбәт ничек көйләнгән? Менә минем танышым бар инде, минем белән бергә укыган кыз, ул инглиз телен укыта һәм заманча итеп алып барсаң дәресне, ниндидер менә шундай яхшы мөнәсәбәт төзи алсаң, укучыларың белән, үз укучыларың белән, миңа калса, алар сине үз итәчәкләр, якын итәчәкләр һәм сине ниндидер шундай сиңа хөрмәт белән караячаклар инде гомумән әйткәндә. Менә яшьрәк укучылар аны эшли ала дип уйлыйм мин, ниндидер технологияләр аша һәм гомумән уртак тел таба алалар дип уйлыйм мин. Укытучы дус булырга мөмкинме соң, Назир? Монда менә укучылар белән ничектер теге аралар, киртәләр барып булырга тиеш бит инде. Киртәләр булырга әлбәттә тиеш, ул бик мөһим әйбер. Әлбәттә дус итеп мәктәпне бетергәч терендә анда бала укучы белән дус була алалар. Әмма мәктәптә укыганда ансы киртәләр булырга тиеш, дөрес әйтен алмас. Мин киртәләр түгел, монда дистанция дип сөйләшәйек. Субординация булырга тиеш, ышанырга тиеш. Ул дөрес әйттеләр, абруй булырга тиеш укытучыдан, ул укытучыдан тора. Мин башка сорауга җавап бирергә теләгем бар иде. Ул әти-әниләр, минемчә, бик күп сораулар безнең әти-әниләрдән. Без нишли алабыз шул моментларда, шул вакытларда. Минемчә, беренчедән ул инде кичкенәдән үк баланы тәрбияләгәндә нәрсәсе начар, нәрсәсе яхшы аны күрсәтергә шул вакытта бик мөһим. Һәм инде соңыннан ул инде бала 5нче сыйныфка барганда шул улым, я кызым проблемалар булса, миңа мөрәҗәгать итә аласың. Менә шул сүзләр анысы минемчә җитә. Чөнки бала ул үзе анары белә. Әтигә, әнигә әйтергәме, юкмы? Чөнки ул инде 18 яшькә кадәр бала әти-әни янына гел килми. Әлбәттә шулай. Әти-әниләр мөнәсәбәтендә без яңадан Канадага сүз бирәбез, Алима. Сез ничек уйлыйсыз? Чыннан да әти-әни арасындагы мөнәсәбәтме, укытучымы, психологмы, менә бала монда ничектер югалып калмый, кала кебек түгелме? Менә чыннан да, әгәр дә дистанция бар икән дип әйтәбез инде алар арасында, кемгә ышанырга тиеш ул бу очракта? Минем әзгенә башкача җавап булыр, ышанырга түгел. Менә регламент һәм дистанция дигәннән дәвам итсәм буладыр бит. Менә Канададагы системада нинди практика? Беренчедән балаларны әйтик, менә яхшы социаль һәм материаль шартларда балалар бергә тупланмасын өчен, менә без дуслар, ә син чит кеше. Менә без бер төркем оешмасын өчен сыйныфларны һәр ел алмаштыралар. Мәсәлән, минем хәзер Зифа 3нче сыйныфта, ул әле 4 ел укый матернель белән бергә. Һәр ел алмаштыра. Әни менә тагын инде мин Ирен белән түгел. Менә һәм Гая белән түгел. Башта мин аны аңламадым. Ничек инде, менә без 3 ел рәхәтләнеп укыдык, бер укытучы. Ләкин асылында ул шундый дөрес әйбер, ни укытучы ияләшми, ул үзенең яраткан укучыларын булдырмый. Bütün кеше тигез. Һәм һәр яңа сыйныфта ул яңа дуслар таба ала. Яңа элемтәләр, яңа нетворк дип әйтәсең, һәм хәзерге менә 3нче сыйныфта мин сорадым, кызым, бу елны кем? Аермасы бармы ди. Бөтенесе дә минем дуслар. Менә бу бер әйбер, һәр вакытта балалар алмаштыру. Белмим ничек Рәсәйдә аңа карыйлар, мин үзем яратмадым, хәзер бик уңай күрәм. Һәм укытучының алмашынуы. Бик каты ярата укытучы апасын, ләкин ул беркайчан да дуслы, менә шундый якын аралашу түгел. Ул һәр вакытта дистанция белән бернинди элемтәләр юк, һәм әти-әниләр дә безнең бер чатта сөйләшеп аралаша алмый. Ул менә ничектер ул менә бөтенесе регулируется дип әйтәмсең инде. Менә бик каты шундый көйләнелә торган система. Баланың ышануы турында менә психологка килгәндә ничек мин теге генә системаны беләм, ничек ул була. Мәсәлән, дөресен әйткәндә, бик каты позитив хисләрдә корылган дәресләр һәм программа минем балалар бик ярата үз укытучыларын башлангыч сыйныфта. Бала әгәр укытучыга мөрәҗәгать итә,
birinchi tapqir niндидир әңгәмә булганда, ул укытучы психолог апа белән бергә керә. Менә бу ничек булышанырга тиеш дигән әйбердән менә бу әйбер бар. Һәм икенче менә бөтенләй икенче ситуация. Менә Надир әйтә, бу ситуацияны истә калдырыгыз, безнең кызганыч беренче тапшыру вакыты төгәлләнә, проблема бар, һәм аны тиз арада хәл итәргә кирәк. Тапшыруның икенче өлешендә дә әлеге проблемалар һәм шулай ук балалар арасындагы депрессия турында сөйләшербез. Төгәл ярты сәгатьтән соң очрашырбыз. Татарстан Яңавастар телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы, мәктәпләрдәге проблемалар турында сөйләшүне дәвам иттерәбез. Шунда буллинг турында сөйләштек, әле балалар шулай депрессиягә да бирелә. Буллингка килгәндә менә барыбер әле аңлашылмыйча калды. Психологлар кем белән эшләргә тиеш? Әлмира, менә монда шулай инде зыян күргән балалар беләнме, агрессорлар беләнме, ничек эшне көйләргә бу очракта? Буллинг вакытында кем белән эшләргә дигәнгә кадәр әйтәсем килә. Буллинг, кайсы балалар беренче чиратта буллинг проблемалар дучар була. Бала беренче сыйныфка килгәндәме, зуррак сыйныфта буламы, ул өйдән әниләре, әтиләр аңа, син булдыксыз, синнән бер нәрсә дә булмый, нәрсәгә мин сине алып кайттым, синнән бер нәрсә дә булмый дип килә икән, бала мәктәпкә килгәч тә ул үзен уже кимсетелгән итеп хис итә. Калган балалар арасында да иң беренче бу безнең төсле түгел, син безнең янга басма, син безнең түгәрәккә басма, без аның белән тотынмыйбыз дип әйтүләр мөмкин. Шуңа күрә психолог та, укытучылар да моны күреп, гаилә белән дә эшләсен иде. Балага Өлгөрүләр икән инде психологлар, шунда да монда гаилә белән дә, балалар белән дә, сыйныф җитәкчеләре белән дә. Алима, безнең белән элемтәдә Канададан сез сөйли башлаган идегез инде бер очракны, менә икенчесенә дә тукталып үтсәк иде. Надир әйтеп киткәнчә, гаиләдә булырга тиеш ул әти-әнинең контакты, ул һәрвакыт аңлашылган әйбер, ләкин бит шундый шартлар була, мәсәлән, материаль һәм социаль яктан түбән булган гаиләләрдә, анда ни тәрбия, ни әхлак, кайвакыт шундый ситуацияларда. Анда күбрәк шул вакытта психологлар, мәсәлән, мен апаның исемен белмим, башында күренә бит ул агрессор, име? Шул вакытта аның белән эшлиләр. Яшь чакта аңа игътибар җитеп бетми. Әгәр ул кечкенә сыйныфтагы бала инде, менә мин белгәнчә башлангыч сыйныфларда аның белән аерым эшләү алып бара, аңа дәрестә күбрәк игътибар биреп, һәм аны төрле проект эшчәнлегенә төрле төркемнәргә куеп карыйлар. Һәм менә теге үзе тирәсендә ниндидер төркем оеша башлаган булса, шуны менә контрольдә тотып, ничектер идарә итәләр инде. Бүген сыйныфларда шул ук баланы менә шул проект эшчәнлеген алмаштыралар. Менә шып-шынап, һәм аны менә бер елны хәтта директор үзе, мәсәлән, аны алып барды. Директор, психолог, шундый бик проблемный бала белән. Алар инде шул дәрәҗәгә барып җитәргә тиештер. Шунда да социаль статус дигәннән бүген мәктәпләрдә менә шул ук төрле гаиләләр була бит, төрле хәлләрдәге инде аз керемле гаиләләр була, инде күбрәк акча эшләүчеләр. Айдар, мәктәпләрдә менә бу аерма сизеләме ул? Һәм балаларга бит әле аңлату бер хәл, ләкин чынбарлыкта менә шул ук социаль тигезсезлек аркасында да килеп чыкмый микән мондый проблемалар? Ул бит инде проблема юкка чыга торган нәрсә түгел инде, социаль тигезсезлек мәсьәләсе. Ул хәзердә бар, әмма миңа калса хәзер ул гади мәктәптә ул кадәр ук күренмидер дә. Чөнки барыбер тышкы яктан караганда безнең шартлар якынча бер тигез дип әйтергә була, тышкы карасында әлбәттә. Эшкә килеп караганда, әлбәттә ул күренә. Мин үзем укыган вакыттан әйтә аламдыр, үзем мәсәлән, менә әгәр дә шундый категорияны куллансак, социаль яктан авыррак гаиләдә, мәсәлән, мин үзем ярлы гаиләдән дип әйтергә кирәк инде. Һәм менә минем шундый ситуация, минем буллингта корбан да булганым бар. Һәм кайсы бер сыйныфта укыганда буллингта катнашучы да булганым бар. Ни кызганыч. Һәм шуннан чыга әйтәләр, ул теге һәрвакыт социаль статуска гына бәйле түгелдер, мәсәлән. Һәм кешенең үзенә дә бәйле түгел микән бу? Әгәр дә син инде җәмгыятьтә яшисең икән, син бит шул җәмгыять кануннары буенча ничек яшәргә тиеш буласың. Сыйныфта да шундый хәлме ул? Менә Солтания ханым, бәлки сез җавап бирәсез. Психологик яктан, әгәр дә мин телимме, теләмимме, әгәр дә ниндидер шундый күренешләр бара икән, монда шул ук инде корбан ролендә дә катнашырга мөмкиндер, инде кеше булырга мөмкин, һәм үзе дә менә бу корбанны ничектер инде мыскыллау, җәберләү вазифасында да. Үзе теләмәсә дә, шундый
хәлләр күзәтеләме чыннан да? Бу инде ничектер теге төркемләп эшләү дигән күренешләр күпме алар? Бар. Алар күп. Алар белән ничек көрәшергә менә? Бу очракта иң элек агрессорлар бит инде. Шуларны табырга кирәк. Шуларны табырга кирәк. Алар белән ниндирәк эшләр алып барырга? Алар сүз белән генә аңлап, үзгәрергә сәләтлеме? Бергә класс җитәкчесе әтиянидән рөхсәт сорап, психологлар, класс җитәкчесе икесе берлектә эшли. Һәм күрсәтә, менә бу очракта син үзеңне ничек хис итәр идең? Шушы бала урынына төшерергә кирәк. Ул үзен куеп карарга кирәк. Тиеш корбан урынына. Корбан булып карарга кирәк. Әлбәттә, монда әтиянинең рөхсәте белән эшләнелә. Бу эшләр. Шушылай эшләгәндә, әйтәләр бит, баланы ниндидер шундый ситуациягә куярга кирәк, кыен ситуациягә. Ул аннан үзе ничек чыгар иде? Шушы ситуациядән. Шуның белән риза, әмма шул агрессор ул башка мәктәптә, я башка җирдә булырга мөмкин. Һәм безнең мәсәлә мәктәптә корбан гына шул кеше генә була ала. Шуңа күрә агрессор белән генә эшләр ансыз җитми. Юк, икесе белән дә әлбәттә. Корбан белән дә эшләргә кирәк. Мәсәлән, мәктәптә ул без әйткән идек, психолог. Ата-аналар белән эшли, укучылар белән бөтенсе белән эшли, балалар белән эшли. Теге ничек җитешә инде ул. Психологдан тыш әле безнең соцпедагог бар, мәсәлән, һәм мәктәпләрдә. Әлбәттә инде бөтен мәктәпләрдә ул юк. Но мәсәлән шул әлимә әйткән гаиләләр белән ул соцпедагог эшли. Алар нинди хәзер, аларның нинди ситуациялар, нинди условиялар, нинди шартлар, ничек яшиләр, һәм шуның белән алар мәсәлән буллингка нитмиләр, но яшәү шартларын начар. Шуның белән алар мәсәлән эшли. Киләчәктә менә бу буллинг курбаннары, Эльмира, ничегрәк үзләрен тотарга мөмкин? Чөнки шул ук менә бу фаҗигаләрдән дә әйттеләр, алар мәктәптән читер үзләренә бикләне, бәлки шул ук буллинг курбаннары булган кешеләр булырга мөмкин дигән фаразлар булды, әйе. Бойкот, менә бойкот дигәне бар аның тагын. Бойкоттан. Ул киләчәктә үзен чагылдырырга мөмкинме менә бу күренеш? Мөмкин, әлбәттә, иң куркыныч формасы буллингның бойкот. Әгәр дә ул бала белән берсе дә аралашмый икән, бу очракта безнең үз-үзенә кул салу очраклары килеп чыга шуннан. Моның белән көрәшеп буламы шулай? Моның белән көрәшергә кирәк була. Әгәр дә алар әйтмиләр икән, әгәр дә проблеманы читкә чыгармыйлар икән. Бала әгәр дә әйтми икән, әтияне күзәтергә тиеш баланы. Ул мәктәптән кайтты. Аның нинди дә булса үзгәрешләр башлана. Үз-үзен тотышында, йокысы кача, аппетиты бетә. Һәм дә инде ниндидер баш авырта башлый, күкрәкләре авырта башлый. Кырындап кына баланы үзеңә якынайтып, баланы сырарга кирәк. Нәрсә булды дип? Мин сине яратам. Син гаепле түгел бу очракта. Менә шундый хәлләр була. Балага үзеңнең хисләреңне белдерергә, синең аның белән икәнлегеңне белдерергә кирәк гаиләдә, иң беренче гаиләдә, һәм дә инде мәктәптә дә укытучыларга килеп әйтте икән бала, менә минем белән шундый хәл әле дип, аны читкә этәрергә кирәк түгелдер, бәлки бу очракта сөйләшү. Синең белән генә булмый, син гаепле түгел бу очракта, мин сине яратам, һәм инде киләчәктә мин сине ничек бар шулай кабул итәм, һәм мин сине яклаячакмын дип, әгәр ир бала икән, әти кеше шулай сөйләшә икән баласы белән, бу очракта bunday очракларны киметүгә китерер иде. Алар әйтмәгән чакта, Эльмира, сез ничек уйлыйсыз, баланың менә бу күренешләргә кадәр җиткермәвендә укытучы күреп алып, моны туктатырга мөмкинме? Мөмкин, ләкин бар шундый балалар, алар укытучыга да, психологка да мөрәҗәгать итмиләр. Чөнки өйдән үк килергә мөмкин, заманча гаиләләрдә без өстенрәк шул социаль тигезлек буенча да укытучы синнән түбәнрәк, син аңа барып нәрсә мөрәҗәгать итәсең. Бу очракта мин гаиләләргә, әтиәниләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Укытучының, психологның абруен, аны хөрмәт итүне гаиләдә үстерсәк иде. Бала барып укытучыга әйтергә курыкмасын иде. Син кемсең, мин кемсең түгел. Укытучыны хөрмәт итсә бала, ул аңа ышанса, ул аңа барып үз проблемасын әйтә ала. Гомумән җәмгыятьтә сез карагыз, укытучының табибларга ниләрне күтәрәләр инде, хезмәт хакларын күтәрә башладылар. Укытучының бит абруе төште. Узакламый мәктәпләргә укытучы бармаячак. Хезмәт хаклары түбән, ярый әле син анда 2 штатта булсаң, 1,5 штатта булсаң, синең анда сыйныфыңда 15 бала икән, хәзер бит бала санына карап та түлиләр. Әгәр дә узакламый мәктәпкә укытучылар гомумән бармаячаклар, таба алмаячаклар укытучылар. Анасын ни әйтәм мин, укытучыларның үзләренә дә зыянлык җитми дип әйтимме? Минем бер хәл искә төште. Гадәттә бит инде син кем булырга телисең, инша яздыралар. 6-дамы 7-дәме мин инде журналист булып язам дип язадым, журналист булырга телим дип 8-дәме яздырдылар да безнең бер кыз кырып әйтте.
Сіз анда неге дегесін жазасыз, ала бит учительскийда жиылалада оқып кірелі күні деп. Шунан соң мен тракторшы болайға хыялланам деп жаза башладым. Әгерде шындап та сені иншаңны жиылып оқытушылар өлмәсінде сіздің иншаларыңны бүтін халық алдында оқып күліп отырала екен, ол оқытушыларның не деп абыройы болсын. Екіншісі, мәселен мен өзім де бір ел оқыттым бәхітке. Мында мен де оқытушы деп айталам. Балаларның үйлеріне баруға тырышуға керек. Ата-аналар белән генә күрешеп сөйләшү түгел, өендә нинди аның баргач бит күрәсең. Кем йөрергә тиеш аның? Укытучы йөрергә тиеш, сыйныф укытучысы. Һәр баланың да менә 40 бала ди, кемнегә генә бар. Ел дәвамында, Гафу итегез. Нормальный практика. Гафу итегез, мин сезнең монда укытучылар булган, мин сезнең министрны укыттым. Юсуф Хадиуллинны. Анда эше булыя. Шумык башта мәктәп 2 сменала, Алан Полянда Крашна аула таулар, Юсуф Хадиуллин таулардан. Мен Алан Полянға да барып, һәр укучының өйендә булырга тырышадым. Тауларга да барып, мактанып әйтү түгел. Анда күрәсең баланың кимдер ятим. Әйтик, бер җегетне хәтерлим мин, нидә инде армиядан кайтканда кайтып бителмәде. Исти булды. Әтисе бар, юк, әбисе яши, әнисе белән яши, сеңлесе бар. Менә ул авыл тормышта яши инде, күренеп тора. Үзе дә инде теге сыйныфта йомык дип әйтмим инде, һәр хәлдә ул ярдәмгә мохтаҗ. Әлбәттә, аны сыйныфта кыйсытучы булмады. Үйләрендә булырга тырышырга кирәк. Бу анасы менә бу түрк татар лицейларының җитәкчеләре бит һәр укучының өендә булып чыгалар елга бер ике мәктәбе. Менә башка гимназиялар, мәктәпләр бар, адымнар бар. Алар үйләрендә булалар микән укучыларының? Бу сорау, бу риторик сорау. Аннан килеп менә гади генә бер нәрсә бар. Гадәттә 6-7 сыйныфта кызлар бит кинәт үсеп китәләр. Uzunrak böyle balalar. Karısın 7-8'de kızlar bu köye uyubaşırlar. Ala şiddet sineler. Buna okutçularına uyuyorsam alana okutmuyorlar mı ikerinde minde pitin üstte okuga yazmadı. Belki kekte olmagandır. Hakikaten bizge üniversite öğretmediler. İyilip ürmege siz bir zifa buydu. Bir iki yıldan yigitler uzup biteler deyip eğitişi yok kız balalarga. Менә кызлар озон буйлы булганга иде. Без әле кадәр кирип китә башлап, шунда да менә әйтергә кирәк. Аны укытучылар белергә тиеш. Һәм ул кызларга син бит солу буйлы, зифа буйлы кыз бит ник иелеп йөрисең дип әйтә белмиләр укытучылар. Мәктәпләрнең һәм укытучыларның абруе үсәме юкмы? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыру мәктәп проблемалары турында сөйләшәбез, ләкин шул ук вакытта 24 январь мәгариф көне икәнен дә искә төшерергә тамашачыларга. Чыннан да бу инде мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр өчен бәйрәмдер. Менә мәктәпләрнең абруе үсәме надир. Ничек уйлыйсың? Яшьләр килә. Менә сине кебек әгәр дә Айдар кебек укытучылар килә икән, димәк инде бу безнең мәктәбезнең киләчәге дә ышанычлы кулларда дигән сүз. Чөнки яшьләрнең килүе һәм бигрәк тә аларның чыннан да инде яхшы команда туплавы, яхшы шартларда эшләүе, шулай ук ике психолог дидегез, заманча мәктәпләр дип әйтәбез без бүген. Нинди генә төрле мәктәпләр юк бүген. Бу инде мәктәпләрнең һәм укытучыларның абруе түбән дәрәҗәдә түгел дигән аңлата бит. Килешәсезме менә бу очракта? Юк, инде хәзерге вакытта шартлар тудырыла, һәм инде яшьләр дә мәктәпкә килә, һәм инде хезмәт хакы да ул арта, һәм инде яшьләр минемчә, мин үзем, ул акча өчен мәктәпкә син килмисең. Аз гына практика алып, университетны бетереп, я башка өлкәдә теге шул укыту мәсьәләсендә практика алып, балалар белән эшләп алып, һәм яшьләргә улышый, һәм алар аннарсын мәктәпкәләргә әкренләп бара. Киратлар да артып бара, без бу тема буенча шулай ук сөйләшкән. Айдар, чыннан да бүген укытучылар хезмәтенә менә баручылар, алар чыннан да ниндирәк максатларны күз алдында тотып мәктәпләргә укытырга баралар икән? Башкалар өчен җавап бирә алмыйм. Чөнки төрле кешенең төрле мотивация. Минем үземнең балачактан килгән хыял ул укытудан битәр нәрсәгә булса өйрәтү, нәкъ менә өйрәтү күнекмәгә үзем биргән һәрбер әйберне, белгән һәрбер әйберне башка кешегә тапшырырга кирәк дигән шундый бер диннән килгән бер принцип бар миндә. Шуннан чыгып та һәм мәктәптә эшли башлагач, миңа иң ошаганы шул менә аралашу һәм балаларның сиңа булган ышанычы, әгәр дә сиңа килеп үзенең проблемасын ортаклаша икән һәм сиңа ярдәм итә алсың икән, бу инде зур бәхет. Миңа калса, безнең эшнең төп рәхәтләренең берседер. Бәлки кемнәдер нәкъ менә шундый бер изге принциптан чыгып киләдер. Булай мин беләм, менә яшьтәшләрем арасында минем сыйныфташларым күпчелек кайтты мәктәпкә эшләргә, үзебезнең мәктәпкә, башка мәктәпләргә. Аларга чыннан да укыту ошый. Чыннан да балалар белән эшләү ошый һәм ул яшь чакта ул әле бик зур ләззәт бирә. Син ул бит яшь укытучы булу ул бер вакыт кына инде. Син анда балалар белән аңлашып, рәхәтләнеп көлешеп эш яла торган вакыт ул узак
вакыт түгел, соңрак синең гаиләң барга килә, соңрак сине тормыш баса башлый, һәм син шулай ук инде үзең яратмаган шундый күңелсез укытучыга әйләнеп барасың әкренләп. Яшь чакта эшләп калырга кирәк, һәм шуннан да мин беләм шулай Надир әйткәнчә, мәктәптә эшләп алып, соңрак башка юнәлеш иткән кешеләрне, әмма мәктәптә алган тәҗрибә син белән миңа калса һәрвакыт барадыр. Мин үзем дә һәр мәктәптә ярты штатта гына эшлим, ләкин шул ярты штатта булса да мәктәптә эшләвемә бик нык шатмын. Ярты штатта тулысынча бирелеп эшлим дип әйтәм. Әле мин үткән атнада гына Әлмәттә булып кайткан идем. Беренче лицейда булдым. Ул элекке татар теле лицейында, хәзер лицей интернат дип атала. Монда күпчелек укытучылар яратлар һәм киләләр. Мин теге уңай тәҗрибә мәсәлән әйтмәкче булам. Шактый гына озак сөйләшеп үтәдек татар теле әдәбияты укытучысы Айгөл Хәбибуллина белән. Менә бездә ди беләсезме ди, башка мәктәпләрдә дә теләк идем ди. Biz de ilk şahıs okuşlarını daimi çağırıp durabız di. Alar indi tatar liselerinde bitindelik İngiliz dili de yaxşı okutuldu. Anda Kanada'da, Amerika'da, Qitay'da konukta yaşamışlar ba daimi qaytıp duralar, oralaşıp duralar di. Mene bizning mektepning lisening zor plusu şunda di. İlk şahıs klas okuşları qaytıp oralaşıp durabız di. Hem Ol endi 78-nji ýylda türgen mektep, şoqty iskira başlagan, haman neftçiler bay dip maqtansalarda ol mektepke haman remont kirmegen. Bizde de şahıs klas okuşları fondu vardı. Mene şundan kirgen akşaga şular yerden biteler. Mene qimany tuttukdy, fasadlaryny tüsetdikdi. Bu bir yaxşı misal. Yanındagına mene bir jimigile başlagan bina baranda. Anda endi ol 3 katlı mektep, bana 3-nji katında internat. Mene Allah bersadi, neftçiler yerden bitsedi, kökçeleri binany alıpdy, tüzüklendiripdi. İnternatny şunda köşegip mında endi laboratoriyalar aşağı gidikdi. Anasyn bitalarda Türk liselerinde tatar tili, İngiliz, Türk tiller yaxşı qoyulgan idi. Bizning yartı okutuşuda İngilizce bugün okutalanda bugün adamlar mektebini açıp jiberge bula. Mene şunday mekteplerinin oňay tejribesini başkalarga da köşerge idi. Hem eng muhimi mында bu köbrek şol rayon awul jirklerine qoğuladır. Çünkü şäherlerde indi ol problema hal etilgen. Şundan da şäherlerde yaxşı sen özüň janyň indi tili şunday mektepke bere alasyň okuşyny. Kanada diп әйтдигиz, Kanadaga da söz berige. Şundan da bugün egerde her etiyeni bitinde mektepinde bir jintiklep söyley. Bugün barlyk urta mekteplerlik bergen bolsalar, bugün kimdir indi polilingval mektepni söyley, kimdir anda mesela şuluk fizika matematika mekteplerini, şit tillerge basım yasawçy mekteplerini söylerge mümkin. Mene münasebet özgeremi kişinin bilim aluga qarata. Indi kişi yaştanık balasına bilim bergende. Siz neçe gülesiz? Elbette özgere. Umumen mektepning abruyu digenden mene aytıp gittiler bit. Eti ani rizalığı bilen gene mene psikolog işli ala. Mene mında olala kuyulmay. Mında eti aninin ruhsatını almaylar. Eğer sen bu mektepke kilgensin, sen bu mektepnin o eli hükümet mektebi deyip tağında kübrek o kadirlerek şuna betkende hem o vakitte direktör, okutuşu hem o mektebin psikologu abruyu hem sözü bik mühim. Mında eti aniler şulay miken eye nasıl aytasiz şunu işleybiz diyen pozisiyada turalar. Bu bir. Indi private mektepler, tülevli mektepler deyip aytik. Onlar da bir-birine şunday Kanada sistema bilen işlep kileler. Mektepmin umumen okutuşu yoki professor kişisi bik kırmetli. Min yalgışasım kilmeyip, Kazanda köpten mektep sistemasında bulmadım. Min kitkende, müdürsün etkende okutuşu hazır bik nindi derecede miken. Mine Kanada'da okutuşu iken sen bilen gururlana alasın. Hazır biteli mektepke de gumman okuw sistemasına da niştirinde başka türlü qaray başladılar. Elek bitinde baribir aytip kileler idi. Biz okugan çırda da 5'lerge gine okuğız, bari tek 5'lerge okugan kişi gine nidir oňuşlarga irişe dip. Sultan hanım, mena hazır münasebet özgeremikin etiyenilerinin. Hazır bitinde niştir bari bilgilerini birinci urunga koymaylar gibi. Men de şunu aytıp gitmekçi idim. Bilgi birinci urunda bolgan tiýiş tugul. Bala mektepke kilgende nindidir kızıksınuu bilen kiledi. Nindidir yaňalyk alırga kerek. Mında okutuw alımlaryny özgertirge kerek. Bilgi sistemasy bilen tugul, balki başgaça kızıksındıruu çaralary ötkerge kerek. Derslerini başgaça ötkerge kerek. Tigi tradision dersler tugul indi takta aldyna basyp, silep, yazıp gana tugul. Balki balalaryň özlerinden nersedir sırarga kerekdir. Ayteler bit, biz baladan irenebis dip. Balalar bizni iretir için keleler. Şonday aytym da bar. Eger de sen bir bölmede özüňni akıllı dep sanaýsan eken, bir özüňni akıllı demek sen ders bölmede oturmaýsan, sen çağırga kerek. Nadir bugün bilgiler nindi orun alıp durar? Etiyeniler için, bilgerek däl ol balalar için tugul, etiyeniler köp uçurakta bitini bu bilgilerge basym ýasarga tyrşalar. Ýok şu oku digen kebek bugün mena kıymetler özgermedimi bilgilerge qarata? O kişiden tıra. Kimdir etiyenilerden bilgi sırrı, kimdir ayta min balada meselen
Теләсәң ничек укы, но минем балам 5-легә генә укый. Мин алардан сырамын 5-легә укыйм. Ну, юк ул укый, 12-гә кадәр утыра. Анда дәресләрдән тыш бөтен ул әтәнләрдән тора. Хәзерге вакытта инде теге бик зур аерма, мин укыган вакытта аерманы мин сизмим. Шулык. Белемне ала белергә тиеш бала мәктәпкә килгәч, белем ала белү бала өчен бик зур байлык. Хәзерге вакытта практик куллану, шул белемнәрне практик куллануга бик зур басым. Мәктәпләрдә дә, мәсәлән, мин дәресләрдә укып, дәресләрдән соң шуны куллана аламмы, юкмы? Вот шуңа басым. Хәзер мәктәпләрдә ясый, әтиәниләр дә сырый, мәсәлән, шул кружокларга да йөртәләр, шул нишләп, мәсәлән, робототехника хәзерге вакытта популяр. Чөнки ул практик ягыннан бик кызыклы, әлбәттә. Балаларның, Менә мәктәп дигәннән миңа калса, ул гомумән әлбәттә яхын безнеке шулай өйрәтәдер. Мәктәпнең төп бурычы ул баланы фикерләргә өйрәтү. Аның менә ул бит бердән бер методист, 1нче класстан алып 11нче класска хәтле әдәбият укытуны. Ни кызганыч, хәзер әлбәттә яхынның дәресләрен басмыйлар. Ниндидер урта кул галимнәр басып китте. Аларның дәресләр буенча укыталар. Менә мин Айгөл белән сөйләшеп утырдым. Ул да әлбәттә яхын дәресләренә бик кызыксынып өйрәнгән икән. Мин дә бик кызыксынып өйрәндем. Чөнки ул минем укытучы, диплом җитәкчесе. Менә мин шул әлбәттә яхын дәресләре буенча әдәбият дәресләрен алып барам. Ни кызык. Ятлап укый торган балалар 3-4 җавап бирәдер. Менә 3-4 дип бара торган балалар 5 җавап бирәдер. Ул фикерләргә өйрәтә яхын дәресләре. Менә яхын дәресләрен махсус турып калдыралармы, кемнең күрәсе килмиме? Менә Маңа мәгариф түрәләре игътибар итсеннәр иде. Һәм әлбәттә яхын дәресләр буенча укытсыннар иде. Ул бөтен фокус таләпләренә җавап бирә. Анасы мин тагын бер сүз бирәләрме, юк, әйтеп китәсем килә. Һәр хәлдә Россия мәгариф системасына плюс 22-23 елларга бу Россия фокустан килә. Тәрбия мәсьәләсенә игътибар артачак. Менә Аллага шөкер, без бит һаман уку дип килдек. Инде тәрбия мәсьәләсе икенче планга калган. Алла бирсә, киләчәктә 22-23-тә тәрбия мәсьәләләре яхшы дип өметләнәм. Психолог Сергей шулай, Альмира, шуна да тәрбиягә зур игътибар бирү кирәк бу мәктәптә. Бар тик билгеләргә һәм белем алуга гына түгел, әнә кешене әле инде шәхес буларак һәм аның киләчәге турында уйлап тәрбия нинди урында торырга тиеш сезнеңчә? Әлбәттә, тәрбия бирү алдынгы урыннарны алып торырга тиеш. Ялгышмаса, менә август ахырында гына мәктәпләргә яңа программа кирде, программа воспитания. Ул тоже теге бүтән программаларны сызып атмыйча, яңадан тәрбия планын алгы планга күчерү белән үткәрелгән дип өметләнәм. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Айдар, менә балаларның бүгенге мәктәп тормышын бәяләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора? Таян ноктасы булып тора. Миңа калса, мәктәптә булырга тиеш мәхәббәт ике яклы. Укытучының балаларга мәхәббәте һәм баланың укытучыга белемгә мәхәббәте, әгәр дә шул тотынайтса, гадәт тотынайтса, таянырга ноктабыз булачак. Дөрестән дә заманалар үзгәрә, элеккеге проблемаларга яңалар өстәлә, ләкин бер үк вакытта әтиәниләр дә, укытучылар да, шул психологлар да балаларны ишетеп, алар белән бер дулкында булса иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.